Хәерле көн, дуслар. Казан куллану инструкциясе проектында бүген мин, Алия Исрафилова, сезнең белән булачакмын. Һәм инде аңлагансыздыр, игътибар үзәгендә бүген Казан Федераль университеты. Университетка укырга кергәч, мин һич шиксез менә шушы колонналы бинада укырмын дип хыялланган идем. Ләкин шулай булып чыкты. Безнең бөтен дәресләрдә, безнең бөтен укуыбызда менә шушы бинада иде. Казан Федераль университетында укучы студентлар бу урынны бик яхшы таный. Бу инде безнең легендар сковородка. Без аны татарчалаштырып таба дип тә атый идек, ләкин инде күбесенчә сковородка. Бөтен очрашулар шушында билгеләнә иде. Хәтта монда бәләкәй генә бәйрәмнәр дә үткәрелә. Хәтта медиа проектлар вакытында сковородка дип атыйлар иде. Ул медиа проектларны безнең журналистлар. Легендар урын, нәрсә тагын өстәп әйтим. Бу безнең университетның 2нче корпусы һәм ул инде күбегез беләдер, шундый таулыкта урнашкан. Монда һәрвакыт бик каты җилле. Аның ишекләре дә без укыганда шундый авыр иде, шундый зур иде. Мин аларны гадәттә ача алмыйча азаплана идем һәм группадашларым, әгәр дә мин суга калсам, урамда артык җилле булгандыр, Алияне җил белән очыртып киткәндер, шуңа күрә соңга калгандыр дип шаяралар иде. Хәзер дә бер нәрсә дә үзгәрмәде. Шулай ук җилле һәм шулай ук авыр ачыла торган ишекләр. Атнаның һәр көне йөзләгән студентлар өчен менә шушы лифтлар кырында башлана. Әлегә хәзер монда буш, ләкин иртәнге яктан сез монда шушы лифтка эләгер өчен нинди ярыш булганын күрсәгез иде. Мин укыган журналистика, социология һәм психология факультетының татар журналистикасы кафедрасы менә шушы 13нче катта урнашкан иде. Һәм безнең бөтен дәресләр дә диярлек менә шушы аудиториядә уза иде. Ләкин анда хәзер дәрес бара һәм безгә дә керергә. Без бик күп вакытны менә шушы дәрес төбендә үткәрә идек. Бу дәрес төбеннән еракта издательство күренә, хәзерге Татмедиа бинасы. Без менә шунда карап, бөтен газета, журналлар редакцияләре шунда урнашкан. Киләчәктә шунда эшләрбез, журналист булырбыз дип хыяллана идек. Мин инде укып бетергәнгә генә ничә ел үткән, әйтмим, ул куркыныч цифраны, ләкин инде бик күп үзгәрешләр булды. Безнең факультет бинадан бинага күчеп йөрде. Бүгенге көндә журналистларны менә шушы ЦИТ бинасында әзерлиләр һәм кафедраның да исеме милли һәм глобаль медиа чаралары факультеты журналистларны менә шушында хәзер әзерлиләр. ЦИТ бинасында урнашкан иң яраткан аудиторияларның берсе ул менә шушы Флорид Имамахметович Әгъзамов исемендәге аудитория. Факультет тормышындагы, безнең кафедра тормышындагы иң җитди, иң әһәмиятле барлык чаралар да менә шушы аудиториядә үтә. Һәм барыбер Флорид абый Имамахметович белән бәйле барлык истәлекләр минем өчен бик якын. Әле мин укырга кергәндә Флорид абый безнең факультетның деканы иде һәм аның турында бары тик җылы, шундый якты истәлекләр генә күңелдә сакланып калган. Хәзер мин аудиторияның шушы ягында, шушы өлешендә дип әйтиммесең, Флорид абый әле декан чагында, без әле студентлар гына идек һәм без гомумән стель артында утырырга яратмый идек, парта артында, парта өстендә утырырга ярата идек. Дәрес араларында менә шулай бер-беребезгә карашып, өстәлгә утырып, сөйләшә идек, җырлаша идек хәтта. Кайберләрегез бәлки мине Алия Исрафилова буларак, сәхнә кешесе буларак таныйсыздыр, ләкин минем белән укыган группадашларым арасында да шулай ук сәхнә кешесе булырдай матур тавышлы группадашларым бар иде. Гөлнар Гатарова, Фәйрүзә Мәҗитова. Без бик яратып, бергәләшеп, җырлашып утырырга бик ярата идек һәм безнең яраткан җырыбыз ул әйтелмәгән мәхәббәтем җыры иде. Сине күреп янып йөрдем, әйтә алмый теләгемне, әйтелмәгән мәхәббәт
әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемне. Әйтелмәгән мәхәббәтем, әйтелмәгән мәхәббәтем яндыра йөрәгемне. 1804 елдан башлана Казан университетының тарихы. Әлбәттә, шул дәвер эчендә аның ишекләре аша меңләгән кеше, меңләгән студент үтә. Шәхсән минем өчен Казан университеты белән танышу нә шушы гади генә бер катлы бинадан, нә шушы гади генә ишектән башлана. Минем әтием белән әнием шулай ук университетта танышалар. Һәм университетта ул вакытта Каз канаты ансамбле оешкан була. Менә шул Каз канаты ансамбленең бөтен репетициялары менә шушы бинада, монда репетиционный зал була. Шул репетиция залларында минем әтием белән әниемнең танышу тарихы һәм гаилә тарихы башланады. Инде укуларын тәмамлаган булсалар да, әти белән әнием инде гаилә корып, мин тугач та Казан университетының менә шул Каз канаты ансамблендә биюләрен дәвам иткәннәр. Һәм менә шушы баскычлар аша мин университет белән танышуымны башлаганмын да. Әлбәттә, Казан университеты турында кыска гына вакыт эчендә сөйләп бетерерлек түгел. Күпме тарих, күпме хатирәләр, ләкин минем вакыт шикләнгән, мине студентлар көтә, мине дәресләр көтә һәм сезнең белән саубуллашырга мәҗбүрмен. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга хәтле. Сау булыгыз.